Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я айюһаллазина аману. Эй иман китергән бәндәләр. Әлбәттә, без беләбез, бөтен Коръән Кәрим бөтен кешеләргә индерелгән. Ләкин шул кызык, Аллаһ субхана ва тааляга факат иман китергән бәндәләр генә итаать итәләр. Һәм монда Аллаһ Тәгалә безгә мөрәҗәгать итә. Эй иман китергән бәндәләр. Беренче монда иман турында сүз бара. Бер кичә генә бер комментарий язганнар ди. Әгәр дә кеше сайлап хәләл ризык ашаса ди, әгәр дә изгелек кылса ди, ул мусульман була бит инде. Юк, алай түгел. Чөнки кеше хәләл ризык ашарга да, изгелек кылырга төрле ниятләр белән мөмкин. Иң беренче монда иман. Шуңа күрә Аллаһ әйтә, эй иман китергән бәндәләр, әгәр дә менә иман китереп, мусульман булып ул шуларны эшли икән, әлбәттә. Ләкин кайбер кеше башка максатлар белән, башка иътикадый мәсьәләләрдә таянып шуны эшләргә мөмкин. Шуңа күрә иң беренче иман килә. Эй иман китергән бәндәләр, стаҗибу Лиллахи ва лирасул иза даакум. Сез ди Аллаһка һәм аның илчесенә җавап бирегез ди. Ничек без җавап бирәбез? Аллаһка һәм аннан пәйгамбәргә итаат итү белән без аңа җавап бирәбез. Иза даакум лима юхйикум. Менә монда кызык нәрсә. Бер яктан Аллаһ субхана ва тааля безгә файдалы булган нәрсә эшләргә куша. Һәм безгә зарар китерә торган нәрсәдән ерак булырга куша. Без аны аңлап бетермәсәк тә, асылда шулай. Аллаһ Тәгалә безне шулай яралтты. Итаат итәсең, бәхетле буласың. Итаат итмисең, бәхетсез буласың. Һәм менә монда шунда да кызык, лима юхйикум ди. Әгәр дә сезне ди Аллаһ һәм аннан аны илчесе сезне терелтә торган нәрсәгә чакырсалар ди. Ягъни Аллаһка итаат итү белән ул кушкан әмерләрне үтәп, ул тыйган гөнаһлардан ерак булып, без хакыйкый тере тормыш белән яши башлыйбыз. Аллаһ Тәгалә яратты бу җир шарны, индерде табигый кануннарны, безгә аяклар, куллар бирде, зиһен, акыл бирде, хисләр бирде. Менә шуларны җыеп, кеше шул вакытта хакыйкый ачык тере тормыш белән яши ала, кайчан Аллаһ субхану ва тәгаләгә гыйбадәт кылып, Аллаһка итаат яши. Бу бер чыгым на факат. Факат бер чыгым бу дөньяда. Бәхеткә, тулы тормышка, тере тулы тормышка. Ул Аллаһ субхану ва тәгалә итаат. Телисең бәхетле булырга, телисең тере тере тормыш белән яшәргә, Аллаһка итаат ит. Пәйгамбәребездән мисал ал. Шул вакытта тулы мәгънәдә тере тормыш белән үзең дә яшисең һәм балаларга күрсәтәсең ул юлны. Чөнки әгәр дә син гөнаһ кылып балаларга туры юлга басыгыз дип әйтсәң, 90% балалар син шикелле яшәрләр. Шуңа күрә әгәр дә инде балаларын салих буларын телисең икән, иң беренче үзеннән башла. Үзен тырыш салих булырга, үзен тырыш Аллаһка якынаеп, анарга итагать итеп яшәргә. Үзен тырыш тере тулы тормыш белән яшәргә. Үзең баштан, үзеңнән башла. Һәм алар, иншалла, балалар сиңа мисал алырлар. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Әл-Анкабут сүрәсендә 64 аятында: "Ва ма һазихил хаяту дунья" Бу дөнья ди факат уен гына ди. Менә бу дөнья. Күпме? 60, 70, 100 ел булсын ди. Әле генә без сезнең бөтенебез 5 яшьлек, 6 яшьлек, 12 яшьлек идек. Инде хәзер әтиләр булдык. Кемдер бабай булды уже. Тормыш узады китә. Ә асыл тормыш бу дөнья түгел. Бу дөнья уен гына. Ә кем тели имтиханны узып, ва инна ва инна дарал ахирата лахиял хайван. Хакыйкый тормыш ул кардәшләрем ахирәттә. Хакыйкый тормыш ул ахирәттә. Безнең өебез ахирәттә. Без монда кунакта гына. Менә моны без аңларга тиешбез. Йөрәкләр белән, күңел белән. Чөнки хакыйкый рәвештә аңласак, шуның белән яшибез. Әгәр дә монда гына булса, кайбер чакларда син тырышасың, кайбер чакта тырышмыйсың. Ә менә йөрәгеңдә булса синең. Шуның белән син яшәсәң, һәрбер адымны шуны үлчәп әйтсәң, мин тормышым тында бит, монда тырышам гына, уйныйм, нитәм, тырышам, Аллаһ кушканча яшим. Асыл, яхшы тормыш тулы мәгънәдә ләззәтле ул ахирәттә генә. Һәрберебез бит сорау биргәнебез бар үзебезгә. Без бит тормыйбыз, телибез ниндидер шундый мәхәббәт, безгә киноларда күрсәтәләр, мәхәббәт ниндидер бар шундый. Ләззәт зур бар. Менә һәр эшне бетерәм дә отпускка чыгам да, ял итәм рәхәтләнеп. Отпускка чыгасың, кеше шикелле нормаль ял итеп булмый. 100%-ка ял итеп булмый. Иң зур дәрәҗәдә ял беләсезме каян алабыз без? Бу тәҗрибәдән мин сезгә әйтәм. Әгәр дә син Мәккәгә барып, гумра кылсан, яисә хаҗ кылсан, хакыйкый рәвештә иң зур дәрәҗә өчен анда ял итеп кайтасың. Күңеле белән, йөрәк белән һәм җәсәдең белән. Чөнки әгәр дә йөрәгең синең тере икән, әгәр дә ул ял иткән икән, бөтен җәсәдең эчендә ял итә. Турция, Япония, Таиландлар алар шундый жол бирмиләр. Бирмиләр. Чөнки рухтан килә жол. Әгәр дә рух жол итте икән, йөрәгең жол итте икән, шул вакытта тәнең жол итә. Рәхәт булып китә. Тагын нәрсә дә? Итагатьтә бит. Ягъни, жол итүдә дә без иң зур дәрәҗә кайчан алабыз ләззәт? Аллаһка гыйбадәт итүдә. Әле бу тулы ләззәт түгел. Хакыйкый ләззәт. Менә безнең йөрәкләребез, күңелебез тели бит, әйтәм ич, мәхәббәт, җал. Ни өчен андый нәрсә бездә бар соң? Кем аны салган? Аны безгә салган Аллаһ субхану ва тааля. Һәм ул хак. Нәрсә без телибез йөрәкләребез белән, мәхәббәт ягыннан, җылылык ягыннан, э, матурлык ягыннан һәм башка яклардан ул була җәннәттә. Ул җәннәттә була. Ул дөрес хис. Ләкин бу дөньяда түгел. Коммунизм вакытында әйткәнчә, без бу дөньяда җәннәт эшлибез. Бу дөньяда бер кайчан да җәннәт булмый. Бу тормыш җәннәт дип ялтылмаган. Җәннәт башка җирдә. Аллаһ Тәгалә үзе белә. Аның өчен тырышабыз. Ләү кану я'ламун ди Аллаһ Тәгалә шул ук сүрәдә, Анкабут сүрәсендә. Алар белсәләр иде шуны ди. Чөнки әгәр дә белсәләр, бу дөньяда киләсе тормышка әзерләнеп яшәрләр иде диде. Шуңа күрә белсәләр иде. Ә белем ничек аңларга? Шул ятладым мин хәзрәт бу аятны беләм инде мин. Шул вакытта син беләсең дип әйтә алам. Кайчан шул аятны син тормышыңда эшләтәсең, тәҗрибәдә. Чөнки әгәр дә кеше әйтсә, үзе намаз укымыйча, беләм мин намаз укырга кирәк икәнлеген, ә үзе укымый. Бу кардәшләрем белми. Намаз укырга кирәклеген. Чөнки әгәр дә ул белгән булса иде, нәрсәгә намаз алып бара? Намаз укымау нәрсәгә алып бара? Шул вакытта ул намазын укыр иде ул. Шулай хатын-кыз, әгәр дә ул иренә итагать итмәү нәрсәгә алып бара э, белсә иде, иренә гел итагатьтә булыр иде. Шулай ир кеше, әгәр дә хатына карата гаделсезлек нәрсәгә алып бара икәнлеген белсә иде ул, ул гел гаделле булырга тырышыр иде. Шуңа күрә беләм, беләм дип әйтә шул кеше, кем башта да белә, йөрәктә дә белә һәм тәҗрибәгә кертә. Монда да шулай, ләү кану я'ламун, белсәләр иде алар. Асыл тормыш, хакыйкый тормыш ул ахирәттә, кардәшләрем. Шуны онытмаска кирәк. Белергә, истә тотарга көн саен, секунд саен. Шул вакытта аңлатабыз. Шайтан бер секунд та җал итми. Безнең җал итәргә хакыбыз юк. Моннан тыш, вроде җал итмисең шикелле, Аллаһка тырышасың итагать итәргә, ләкин шул ук итагатьтә син ләззәт табасың һәм җол табасың. Мусульман кешенең вакыт эшләү юк. 8-дән 5-ка хәтлек без эшләмибез. 24 сәгать эшлибез без, кардәшләрем. 24 сәгать тырышабыз Аллаһка якын булырга. Хәтта йокларга ятканда да дөрес ният белән ят. Я Раббым, син ризалыгыңны телим дип йоклыйм. Кайбер галимнәр әйтәләр, без уятмагыз, чөнки без йоклауда да савап алабыз ди. Ни өчен? Чөнки дөрес ният белән ятсан, бу бит мубах эш йокларга. Әгәр дә мубах гамәлне ният белән Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәң, анарда да савап аласың. Ашаганда, йоклаганда, анардан да син җал итәсең, син ашыйсың. Ни өчен? Аллаһка тагын гыйбадәт кылыр өчен. Гаиләмә хәләл ризык табыр өчен. Аллаһ кушкан кушканны үтәр өчен. Димәк, йоклаган да өчен гыйбадәт була, иншалла. Ва'ламу анна Аллаһ яхулу бәйнәл мар'i ва кальбих. Белегез ди. Белегез тагын әйтә Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә кешенең йөрәге арасында ди. Кеше һәм аның йөрәге арасында. Ягъни Аллаһ Тәгалә кемдер туры юлдан тайпылырга мөмкин. Кемдер туры юлга күндерә. Кемнәдер хакны белдерә, кемгәдер белдерми. Шуңа күрә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә хакны ачты икән, анарга тотынырга кирәк. Тырышырга фарыз намазын үтәргә. Тырышырга гөнаһлардан ерак булырга. Гаиләдә гаделле булырга. Иренә карата, хатынына карата, балаларга карата. Чөнки гаделле кешене Аллаһ субхану тааля ярата. Ә безгә бит кирәк инде. Безне Аллаһ тааля ярату Аллаһ кулында. Ләкин әгәр дә кеше адаша икән, әлбәттә бу Аллаһ кулында. Ләкин кеше үзе гаепле. Үзе гаепле шунарда. Шуңа күрә күбрәк сорарга да кирәк, тырышырга да кирәк. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху болай гына әйтмәгән, күбрәк ул догаларны я мукаллибал кулуб сабит кальби аля диник, я йөрәкләрне әйләндерүче, минем йөрәгемне динеңдә ныгыт дип әйтәдер, дога кыладыр. Шул доганы күбрәк кылырга кирәк. Һәм шул дога белән яшәргә дә, тормышка кертергә. Ва аннаху илейхи тухшарун. Менә бу бу аятның актык сүзләр. Бу Әл-Әнфал сүрәсе 24 аят. Ва аннаху илейхи тухшарун. Менә кызык нәрсә. Вроде тырышасың, нитәсен, Аллаһ искә төшә. Һәм хакыйкатьтә ди, онытмагыз һәм белегез, кайтуыгыз, кайтуыбыз Аллаһка. Һәм ну күпме кеше әйтмәсә иде, юк, мин ышанмыйм. Ышансан да, ышанмасан да, бу хакыйкый объектив хәл. Син барыбер Аллаһ Тәгалә алдына килеп басачаксың син. Менә моны без онытмаска тиешбез. Барыбер Аллаһ Тәгалә алдында килеп басасың син. Соң нинди хәлдә килеп басасың, бүген сайлыйсың. Аллаһка итагать итү белән, яисә Аллаһ сакласын, Аллаһка итагать итмәү белән. Әгәр дә итагать итмәү бар икән, тизрәк гафу сора да итагатькә кайт. Отасың бу дөньяда да, ахирәттә дә. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә туры юлда булып, Аллаһка итагать итеп, шул Аллаһ Тәгалә безгә биргән мәгълүматны йөрәк белән, күңел белән белеп, аның белән яшәп, яшәргә һәм киләчәктә җәннәткә һәрберебезгә дә керергә насыйп иләсә иде. Субханaka Аллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.